Хәерле кеш, бүгіннен біздің каналда Тухай районы ауылларына багышланган тапшырулар циклы чыга башлый. Аның беренчесен Салих Сәйдашев исемендәге җитештерү хуҗалыгы эшчәнлегенә багышладык. Һәр вакыттагыча сәйдәшләр алдынгылар рәтендә. Алар эштән ям табып яши. Бүгенге тапшыруда. Язгы кыр эшләрен көнне төнгә ялгап башкаралар. Если вам честно сказать, я 3 суток могу не спать. Заманча фермаларда кемнәр бәхетле. Битхой музыкасы белән генә сыер сабыз, алар музыка ишеткәч күбрәк сүз бирәләр. Бөек җиңү көнендә ветераннар хөрмәтләнде. Атна 10 көнлек Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Әхмәтов сәйдәшләрнең чәчүгә әзерлекләренә югары бәя биргән иде. Инде биредә кыр эшләре тәмамлану ягында, юкса хезмәтләре катлаулырак, биредә элиталы сортлы икмәк үстерәләр. Республика буенча чәчү кампаниясы 60%-ка үтәлгән. Сәйдәштә исә бу атнада иртә культураларны чәчеп бетерергә исәплиләр. Алар елда язгы кыр эшләрен районда беренчеләрдән булып тәмамлый. 1800 гектар чәчүлек җирләре язгы культуралар өчен каралган. Хәзер арпа, будай чәчү белән мәшгуль. Һава торышы бер дә тутырыклы булмагач, механизаторлар тәүлекнең теләсә кайсы вакытында эшләргә әзер. Нынче погода, видите сами какая. Не очень. Домой приходим по-разному. Если сегодня до вечера погода будет нормальной, значит попозже. Если дождик, то пораньше. Если вам честно сказать, я 3 суток могу не спать. Ни чәчсәң, шуны урырсың ди халык. Сәйдәшләр бөртеклеләрнең дәүләт стандартларына туры килгән югары сортын игә. Хуҗалык Татарстанның элиталы орлыклары ассоциациясенә карый. Узган ел 45 хуҗалык арасында 3нче урын алганнар. Авыррак юлны сайласаң, уңышлар да күбрәк була. Арпаның нур сортыннан 50 центнерга якын уңыш чыга. Елында шул 1000 жарым, ondan күбрәк семена һәр вакыт башка хуҗалыкларга сатабыз. Аның җаваплылыгы да бар. Семенаны сатасың, аның өчен без җавап бирәбез. Авторларга роялти түлибез. Бар, теге киргән өлешен генә түгел, чыгым өлеше дә бар. Яңгыр яумаса, механизаторлар тәүлек буена да эшләргә риза. Техника төзек, ягулык җитәрлек. Көнгә 2 тапкыр бушлай кайнар аш белән сыйлыйлар. Ашханәдә эшләүчеләр ашны да сорауларын искә алып төрләндереп торалар. Ипи дә үзләрендә пешә. Безнең менюда инде иртәнге якта аш белән ит белән аш җибәрәбез инде. Марат Талатович инде фруктылар кайтарта кай вакытта шуларны җибәрәбез инде. Итне үзләре суялар инде, монда суеп торалар. Бүтән продукцияларны кайтартып торалар постоянно. Берничектә интеккән юк инде продукцияларга. Җитәкчеләр авыл кешеләре дә хөрмәткә лаек ди. Алыштыргысыз белгечләрне торак белән дә тәэмин итәргә тырышалар. Читтән килүчеләргә хуҗалык йортларда салып биргән. Хәзер шулай итмичә булмый, электә авыл хуҗалыгында хезмәт ул авыррак. Электә шулай эшләгәннәр, үйләр төзеп, кешеләрне җәлеп иткәннәр. Хәзердә инде без менә кешеләрдән үйләрне сатып алабыз, булдырылган үйләрне ремонтлап, шунда кешеләрне кертә башладык менә. Эш җаваплы булгач, белгечләргә дә таләпләр зур. Бүген Сәйдәштә очраклы кешеләр эшләми. Терлекчеләрнең эше ел әйләнәсендә тынгысыз, тик берсе дә моннан зарланмый. Мәрәстә яңа сөт җитештерү комплексы төзелгәч, сыер савучыларның кәефе тагы да күтәрелгән. Эш шартлары шәһәрдәге кебек, сыерлары да рәхәткә чыккан. Көнгә берничә тапкыр прогулка, музыка астында саудыралар, сөтләре дә мулдан. Сау залында сыерлар чыршы формасында рәтләргә төзелгән. Инде өйрәнеп җиткәннәр. Үзләре керәләр, савып бетергәч чыгалар. 2-3 сәгать эчендә 2 савымчы кулыннан 340 сыер үтә. Бары тик төймәләргә генә басып, махсус станоклардан җылы су килә. Аларында ашарга тулы. Музыка куябыз, музыка белән битхой музыкасы белән генә сыер сабыз, алар музыка ишеткәч күбрәк сүз бирәләр. Сыерлар гына түгел, шулык терлекчеләр дә шулык музыканы тыңлый, аның күңеле уже икенче настроение әйбәт булгач, аның эше дә бара бит инде. Эшчеләрнең шуннан да кәефләре әйбәт. Галия Хәмитова Салих Сәйдашев исемендәге хуҗалыкта 11 ел сыер сава. Соңгы 3 елда яңа комплекс төзелгәч, дәрәҗәбез тагын да артты ди. Эш шартлары тагы да яхшырган. Фермага да машина килеп ала, итереп куя. Кул эшләре бетте, автоматика белән күбрәк эшлибез. 2 көн эшлибез, 2 көн жал итәбез. График безне канәгатьләндерә. 2 мәртәбә кайнар аш ашаталар. Ап килеп, шушында жол бүлмәбез бар, душлар бар. Сыерларны тукландыру айруча контрольда, җәен нигездә яшел азык. Кышында витаминнардан өзмиләр. Карачуар токымлы һәр сыердан 18 литр сөт сауыла. Тук һәм сәламәт маллар гына шулай юмарт була. Рацион животных – это монокорм,
Понятно, что специалисты контролируют сбалансированность его по макро-, микро-, минеральным добавкам, соответственно, соотношение грубого, сочного корма. Это обязательно должно учитываться. Белгечләр сөтнең сыйфатына телтеш тидерерлек түгелде. Көн сайын чаллыга 12 тонна югары сортлы сөт озатыла. Яңа технология негезендә продукцияның әшү куркынышы да юк. Саву барышында ул 400 аша узып, суыткычка бара. Süt башта фильтр аша үтә савылганнан соң. Аннан соң холодильникка кирип охлаждаться итә, суытыла. Дойкы беткәннән соң анализ алабыз жирга, белокка. Мондый заманча ферманы сәйдәшләр үз көчләре белән төзегән. Шундый комплексны Иске Абдул бригадасында да төзи башладылар. Монда да 310 баш мөгезле эре терлек асрала. Алдынгы хуҗалыкның бу елы дәүләт программасына кирип, чыгымнарның бер өлешен кире кайтарып алу мөмкинлеге дә бар. Язгы мәшәкатьләр ни кадәр күп булса да, бөек җиңү көнен сәйдәш хуҗалыгына караган авылларда зурлап билгеләп үттеләр. Елдагыча митинглар узды, урамнарда үлемсез полк атлады, игътибар үзәгендә ветераннар булды. Аларга бәйрәм уңаеннан хөрмәт күрсәттеләр, күчтәнәчләр тапшырдылар. Тантанадан безнең репортаж. Бәйрәмнәр белән, хәерләр. Чыгыллар. 94 яшьлек Хайбулла абый янына авыл активы килде. Балалары, оныклары, оныкчыклары кайткан. Ветеран инде 2 ел җиңү бәйрәмен телевизордан гына күзәтә. Сугыштан соң гомере буе шушы колхозда лаеклы хезмәт куйган. Хайбулла Рахматуллин Киров полк мәктәбен тәмамлагач, Ленинград блокадасын өзүдә катнаша. 90-ны узса да сугыш елы вакыйгаларын яхшы хәтерли. Малай артиллериядан атташ, ниднача, у Катюша 80 километр. Нокузак, немецләрнең ук вакытта. Каганович белән Молотов Ленинградта булган ул вакытта. Рифкат Нуриев Иске Абдул авылында җиңү парадына быел да җыена. Елда аның урыны түрдән. Ул 1944 елда Литва сугышында катнаша, авыр артиллериядә разведчик булып хезмәт итә. Көньяк Пруссия фронтында яралана, җиңү көнен госпитальдә каршы ала. Гомере буе авылда хезмәт иткән ветеран бүген кадер хөрмәттә гомер кичерә. Яраталар бик, мәктәп балалары белән төшәм карточкага. Детсад балалары белән төшәм карточкага. Үзебезнекеләр кайталар, моны хәзер юлда безнекеләр кайта. Балаларым байтак, Аллага шөкер. 4 балам парлы барда хәзергә. 9 онығым бар. 14 онықшығым бар. Безнең авыл бик күңелле авыл, бик матур авыл. Безнең колхозыбызда Марат Сафин нак хөрмәтле кеше, бер бәйрәмдә калдырганы юк әтине. Бер кортлар бүләкли, кортлар көнендә дә бүләк бирә, колхозчылар көнендә дә бүләк бирә. Ветераннар көнендә дә. Ул инде 9 майны әйтәсе юк. Мәрәс авылында сугыш ветераннары мемориалы янында узган митингта олысы кешесе катнашты. Бәйрәм белән район хакимияте вәкилләре, хуҗалык җитәкчеләре, ветераннар советы вәкилләре котлады. Ватан өчен батырлыклар күрсәткән авылдашлар җиңү көнен якынайту өчен фидакар хезмәтләрен куйган. Тыл хезмәтчәннәренә рәхмәт сүзләре яңгырады. Өлкән буын өчен куанычлы хәл җиңү бәйрәменең әһәмиятен сабыйлар да белә. Бу патриотик тәрбияне эзлекле алып бару нәтиҗәсе. Ура! Абдул авылында тантана үлемсез полк акциясы белән башланды. Һәр укучы яукырларында хәлак булган бабаларның фоторәсемнәрен тотып атлый. Тагын бер хат аларның язмышын күздән кичерә. 1941 елда сугышка фронтка чакырыла. Пулемет расчеты командиры була. Сугыштагы батырлыклары өчен 2 медаль, 2 орден белән бүләкләнә. Җиңүне Кенигсберг шәһәрендә каршы ала. Минем бабам сугышта катнашкан, ул бик күп җирләрдә сугышта яулаган. Хәзерге вакытта мин аның турында әби бабамның сөйләүләре турында гына беләм. Бу кем уйлап тапкан бик күркәм әйбер. Уны уйлап тапкан кешегә рәхмәт кенә әйтергә кирәк. Бик күңелле, бик күркәм. Һәм инде андый әйберне эшне дәвамлы булсын иде дә дибез. Һәм бу фотографиялар 9 майда гына түгел.
мәдәният йортларын, музейларны, мәктәпләрне, шушы батырларыбызның фотографиялар бизәп торсын иде дибез. Бәйрәм бөек җиңүнең 40 еллыгы уңаеннан төзелгән һәйкәл янында үтә. Аның ташларына яуга киткән якташларның исемнәре уелган. Авылдан 342 кеше сугышка киткән, шуларның 133-нә генә әйләнеп кайтырга насыйп булмаган. Фәкать шундый корбаннар бәрабәренә генә илдә тынычлык урнашкан. Авыл җирлегендә исәннәрнең дә, үлгәннәрнең дә кадерен беләләр. Бу хезмәт ветераннарына, сугыш ветераннарына иң зур ярдәмне безнең җирлегебездә тотрыклы эшләп килүче Сәйдәш хуҗалыгы күрсәтә. Һәр елны ул сугыш, Бөек Ватан сугышы ветераннарына 1 тонна икмәк һәм азык-төлек пакеты өләшә. Һәм шулай ук инде тыл хезмәтчәннәренә һәм әтиләре сугышта үлеп калган тыл ятимнәренә дә Сәйдәш хуҗалыгы мулдан итеп азык-төлек пакетлары өләшә. Мәрәс авылының лайыклы кешеләре авыл тарихына багышланган китапта да урын алачак. Тиздән авыл тарихына кагылышлы китап дөнья күрә. Аның авторы танылган журналист Әлфия Саматова. Бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Аны tvchilny.ru сайтында һәм телерадиокомпанияның ВКонтакте социаль төркемендә карый аласыз. Мин Гүзәл Шихапова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.